Бүгіннән, ягъни 3 июльдән 5-сенә кадәр Казанда Россия авыл хуҗалыгы өчен мөһим вакыйга Агро-Волга халыкара агросәнәгать күргәзмәсе уза. Төп тема булып үсемлекчелек, терлекчелек, ашлык эшкәртү өлкәсендә инновацион эшләнмәләр була. Анда 15 меңнән артык белгеч катнашыр дип көтелә. Теманың дәвамы алдагы язмада. Агро-Волга күргәзмәсендә сыер сау өчен яңа чайланмалар һәм азык-төлек, мөгезле эре терлекләрне дәвалау өчен төрле дарулар тәкъдим ителә. Әле бу ватан һәм чит эшләнмәләренең бер өлеше генә. Бүген күргәзмәдә 15 меңгә якын катнашучы, 400-дән артык компания катнашачак. Шулай ук Беларусь, Кытай, Төркия, Иран илләреннән дә катнашучылар үз продукциясын тәкъдим итә. Новым блоком на выставке станет экспозиция «Made in Татарстан». Впервые Минпромторг Республики объединил производителей сельскохозяйственной техники и оборудования Республики, чтобы продемонстрировать агропромышленный научно-технический потенциал Татарстана. Эшлекле программа кысаларында урып җыю компаниясы буенча түгәрәк өстәл булуы көтелә. Татарстанда ул 20 июльдә башлана. Чәчү эшенә нәтиҗә хөкүмәт йортында узган утырышта ясалды. Быел 3 миллион гектарга якын мәйданда ырлык чәчелгән. Быел где-то 5 мең тирәсе гектар удалось сачылды. Дополнительно майданнарга су секторы буенча Агро-Волга күргәзмәсе кысаларында шулай ук уңышка зыян китерүче бишәкләр һәм аларга каршы төрле дарулар белән көрәшү турында махсус сөйләшү була. Беренче тапкыр мөгезе эре терлекләр буенча иң яхшы ортопедны игълан итәчәкләр. Программада трактор ярышлары һәм тыкымлы хайваннар арасында ярышлар көтелә. Динә Нишмәдинова, Чулпан Әмири, Диана Дасаева, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.